Урманды укучылар, барыгызга да Аллаһ Тәгаләнең шиксез рәхмәтләре насыйп булса иде, олы ярдәмнәре ирешсә иде. Менә бу күптәнге данлыклы 80нче мәктәпнең шушы агытлар залында минем күргәзмәм баруым белән мин бик шатланам. Менә культура, сәнгать мәдәният институтында минем күргәзмәм булды. Ул тәмамлангач та анда безнең декоратив приклад сәнгате кафедрасының мөдире Расик Сабахов, ул күптәннән бирле безнең Роберт Ясарышның дусты, миңа тәкъдим итте менә шушы мәктәптә оештырырга. Мин беркадәр шикләнеп калдым, мәктәпнең анда шундый урын бармы икән ди. Инде минем бер тәҗрибәм бар иде, икенче татар гимназиясендә 1998 елда оештырган идем. Һәм менә күргәч мин бик шатланып риза булдым, шундый яхшы, якты, зур зал. Һәм менә 14нче айда монда хәзергә кадәр минем күргәзмәм бара. Дөрес, аның бер өлешен алып киттеләр, чөнки Кремльдә татар шамаилләренең күргәзмәсе бара, туган тел дигән. Кремльдә һәм Шәриф мәчетендәге татар шамаилләре галереясында. Анда минем татар милләтенең бөек шәхесләре дигән сериям бар. Менә шушыннан булган бер 10ннан артык цикл шушы эшләрне алып киттеләр. Әмма ләкин бер эш торып калды. Ул да булса беләм, әле быел гына эшләгән бу Каюм Насыйрига багышланган шамаил плакат. Менә ул плакат менә монда сезнең каршыгызда тора. Анда Каюм Насыйриның туграсы язылган, димәк, аның билгесе, шәхси билгесе, гербы Гаддел Каюм, Гаддел Насыр оğlu дип язылган. Һәм аста аның язылган, әйтелгән сүзләре. Без татарлар, телебез татар теле, мөстәкыйль һәм төзек кагыйдәле камил тел ул. Менә шушындай милләт өчен зур хезмәтләр куйган. Галим һәм әйтелгән мөмкин татарның янарында динче дип Каюм Насырына. Менә бу шамаилне мен шушы Каюм Насыр исеме әле яңагына кирелгән шушы мәктәпкә бүләк итәм.